Һәр ел сайын 21 март көнне безнең гаиләдә иң яраткан бәйрәм җитә. Ул да булса, газиз кызым, сөекле хатыным, яраткан әниебез, кадерле апабыз Наилә Сәйит кызы Назырованың матур туган көне. Бүген без аны барыбыз бергә җыелып, бәйрәме белән котлыйсыбыз килә. Һәм әлбәттә, йөрәк төрләреннән чыккан иң изге теләкләрне генә җиткерәбез. Алтындай кыйммәтле, аппак кардан да сафрак булган күңелле, изге, якын кешебез безнең. Таулар кадәр сабырлык, түземлек, олы тәҗрибә, уникаль акыл, мәрхәмәтлелек, эш сөючәнлек, гаилә җанлылык һәм гомумән кешелек дөньясында булган иң матур сыйфатларны җыйган бик күркәм кешебез син. Без беләбез, бәйрәмеңне артык яратмасаң да, барыбер ераклардан торып сөясебез килә. Син үз гомереңне үзең барлаган кеше. Әйе, ниндидер бер эшең барып чыкмаса, гомердә дә кул төшереп төшенкелеккә бирелмәдең. Алладан соралып, тик анардан ярдәм көтеп, сабырлык күрсәтә белдең. Син гомердә дә юк дигән сүзне әйтмисең. Киресенчә, булганы белән бүлешеп, якыннарыңа ярдәм итеп, бик матур гомер итәсең. Ә иң мөһиме, син ярата һәм яраттыра беләсең. Барыбыз өчен дә син бик кадерле, һәм без барыбыз да сине үлеп яратабыз. Туган көнең котлы булсын. Алдада сөеп, сөелеп, гаиләңә, якыннарың белән оралашып, матур-матур гомер кичер. Теләгебез күңелең тыныч булсын, саулыгың какшамасын. Ә калганы Аллага шөкер барысы да бар инде. Бүген гаиләбез күгендә кояш ныграк елмая. Күз дә кыскан сыман булды безгә таба ул бая. Искә төшергән була ул Наиләнең туган көнен, безнең бәхеткә дөньяга нык аваз салган көнен. Кадерлебез, барыбызга җитә синең күңелең, гомер буе аяз булсын баш очыңдагы күгең. Юк барга игътибар итми, үзеңне саклап яшә. Якыннарың һәр чак булсын синең белән янәшә. Без сине нык яратабыз, белеп яшә син аны. Исән-имин, тыныч кына атсын синең һәр таңың. Апакай, мин ихластан бар теләкләрне берләштереп, матур җыр сәлам итеп юллыйм. Бәхетле бул, туган көнең котлы булсын. Yılmağın şatlıkları atkını bir məbir